Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урыны Казан тапшыруында бүген Казакъстаннан килгән милләттәшебез, әлеге республикада эшләп килүче Татулык татар һәм башкорт этно-мәдәни берләшмәсе җитәкчесе Гөлсинә Байкенова. Исәнмесез, Гөлсинә ханым. Исәнмесез. Гөлсинә ханым, белүемчә, бу көннәрдә сез бер төркем милләттәшләребез Казакъстаннан Татарстанга кунакка килдегез. Әйе. Әле менә тапшыру башланганчы сез әйттегез, 24 сәгать юлда килдек. Әйе. Автобус белән дидегез. Әйе. Сезнең арада өлкән яшьтәге әбиләр дә бар. Әйе. Ничек килеп җитә алдыгыз? Һәм менә бу юл газабы дип әйтәләр бит инде, гүр газабы дип әйме. Менә шул юл газапларын җиңәргә сезгә нәрсә ярдәм итте, әйтегез әле шуны. Иң беренче бу идея, бу инициатива үзебезнең өлкән апайлардан чыкты. Безнең әбиләребез күп елда шушы Татарстаннан китеп, бәләкәй вакытларында китеп, хәзер бүгенге көндә аларның ата-бабаларының җирләгән җирләре бар икән монда. Шуны Гөлсинә кызым, син безне Татарстанга алып бар. Мин әйттем, сез ничек юлны чыдысыз? Ой, бәпкәем чыдыймыз. Алып барсаң, безгә шушы бик зур бәхет була, дип әйтте. Иң беренче максатыбыз Татарстан Республика белән Казакъстан Республика, Казакъстан Халкы Ассамблеясы, яңа Татарстан халыкларының ассамблеясы белән беренче очрашу, аннарысын бүтән дөнья конгресс белән, татар конгресс белән очрашу, аннарысын республикалык Сабантуйга катнашу һәм күрергә шуңа насип итсә икән дип шушы теләкләр белән без килеп җиттек шушы Казан шәһәренә. Менә ул адәм баласын хыял дигән нәрсә, ул бит инде шулай теләсә кая алып барырга мөмкин. Хыял, теләк, әйбит, максат. Инде сез бу хыялларның барсына да ирештегез, әйбит. Сабантуенда да булдыгыз, Болгар шәһәрендә дә булдыгыз. Инде Татарстанда яшәүче Казакъстаннан килгән безнең кардәшләр белән дә очраштыгыз. Нинди кичерешләр алдыгыз? Әйдәгез, менә Сабантуен искә төшерергә барса. Ой, Сабантуенның бер Сабантуена әйтсәк, бүгенге көндә бик күңелле тулган, шат тулган, шундый бер сүз җитми әйтергә шушы эмоцияларымызды алдык. Иң беренче безнең делегацияда башка милли үзәкнең җитәкчеләре килде. Алар инде беренче мәртә Татарстанга килде. Аларның белән бергә безнең үзәгебезнең иң актив катнашты. Ул өлкән апайларыбыз, аларның әйтәбез инде яшьләре 80-нән ашкан, иң яшь балаларыбыз килгән 12 яшьтә. Шул араларында безнең максатыбыз Сабантуйга катнашу һәм үзебезнең унерләребезне күрсәтү һәм үзебезнең мәдәниятен күрсәтергә, Казакъстан Халкы Ассамблеясының мәдәниятен күрсәтергә. Безнең милли үзәгебездә олы апайлардан корылган хорыбыз бар. Хор, җырчылар, апайлар үзләре җырлыйлар. Репертуар турында әйтсәм, безнең репертуар, шул хорның репертуарында татарның иске җырлары һәм халык җырлары татар телендә һәм рус телендә һәм казак телендә. Шул программасын алып килеп, безнең максатыбыз Татарстан Сабантуйны күрсәтсәк дип, шул максаты белән дә килеп җиттек. Ничек кабул иттеләр сезнең чыгышны? Ой, бик әйбәт. Мин уйладым, алдына килгән вакытта без килешмәдек. Сабантуйга концертның программасына катышсак буламы, юкмы? Беркемнән дә сөйләшмәдек, килешмәдек. Шул вакытта кергән буйда безнең апайларыбыз флешкаларны алып килеп, мөмкин безгә рөхсәт бирсә, без сахнага да чыксак буламы дип шундый нияте белән, аннарысын бер сахна түгел, 2-3 сахнага безне каршы алып рөхсәт бирде. Ул Лаеш районына
сахнасына кичә чыктык һәм менә шушы Сабантуйда Төркмәнстаннан зур делегация килгән икән. Аның башлаган җитәкчесе, үзенең президент килгән икән. Кергән вакытта телевидение безне каршы алды. Ул Төркмәнстан телевидениеның журналистлар, сез кай өлкәсеннән килдегез, нинди максат белән килдегез? Без әйттек, инде татарлар, бүтән дөньяда торган татарлар иң беренче берлек белән торалар. Иң дуслык белән торалар. Безнең апаларыбызның чыгышы бар, әйбит. Әйдәгез шунардан бер үзекне карап китик без. Ярар, рәхмәт. Гөлсинә ханым, менә бик матур чыгыш. Әбиләребезнең, апаларыбызның менә шушлай зур юллар узып килеп тә, шулай чыгышлар ясау өчен үзендә көч, дәрт табуы, ул бик куандыра. Безнең татар халкы ул шаялык белән дә аерылып тора, әйбит. Ул һәр вакытта да матурлыкны күрсәтергә тырыша, дуслыкны күрсәтергә тырыша. Һәм бу бик матур күренеш. Менә әле бит шушы матурлык белән бергә Болгар шәһәренә барып, андагы матурлыклар белән танышып кайткан кешеләрбез сез безнең. Болгар шәһәрендә иң ошаганы нәрсә булды? Иң беренче экскурсияга барганда безнең автобуста делегация Австралиядан килгән татарлар булды. Аларның татар телендә сөйләшкән сүзләребез безнең татар теле бер дип уйламадым иң башта. Мин уйладым, алар все-таки чит элдән килгән, без дә чит элдән килгән. Иң беренче татар тел безне берләштерде. Әйе. Дуслаштырды, әйе. Аннан иң беренче без музей Куранга бардык, Куранның музеена бардык. Иң күп эмоция шул вакытта күренде. Яшьләр һәм олы апайларның араларында карасак, иң беренче безне берләштергән тарихи иманлык, шушы сизим иң беренче уянды дип әйткем килә. Акмешит безне берләштергән. Акмешиткә кергәндә һәр кайсы, һәр кеше, килгән кеше иң беренче үзенең теләген әйтте. Мин үзем шушы Акмешиткә кергәндә артыннан бер апай: "Кызым, әйт әле, кая барырга, намазны кая укырга була?" Мин әйттем: "Мин дә сез күбек, мин кунакмын монда. Без Казакстаннан килдек" дип әйтсәм, шул вакытта ул миңа карап: "Казакстаннан килдеңме, бәбкәем? Нинди шәһәрдән? Мин бит Караганды өлкәсеннәнмен" дип әйтте. Шушы Татарстанга күчкәнне 91 елда күчкән икән шул улы апайыбыз. Мине күргәндә бик нык катты кочаклады да иҗлады. Туганын күргән кебек. Әйе. "Эй, туган сеңлем, исән йөр, Казакстанга сәлам әйт. Мин бит шундый сагыныш белән Казакстанда торган татарлар белән очрашсам, миңа бик җылы сизим уяна" дип әйтте. Шул иң беренче мин үзем очрашкан шундый бәләкәй моментның үзе миңа тулы эмоция бирде. Әйтәсем килә, татарлар һәр җирдә, һәр төбәктә турса да иң беренче татар икән, татарның башка милләтләргә ошамаган бер үзенең үзенчәлеге бар дип уйлыйм. Безнең белән килгән башка милли үзәкләрнең мөшәләре, алар шуны ничек сизделәр, әйтәләр: "Все-таки какой татарский народ, любящий свой язык, свою родину,
и ценящий историю татарского народа. Мы наблюдаем за вами и смотрим, насколько вы сплочены. Вот это сплочение крепит дружбу, историю, культуру. И бұл енді башқа халықлардың әйткен сөзлері. Шул сөзлерге мен келішем. Шуның белән мен шатланам, шуның белән куанам. Һәр жердә жүрсәк тә мен әйтәм, татарлар булдыралар, татарлар үзенең урынын табалар. Татулык исемле менә бу татарлар һәм башкортларның этно-мәдәни берләшмәсе ул гомумән ничә ел дәвамында эшләп килә. Сез нинди эшләр башкарасыз? Аннары тагын бер нәрсә бар бит әле. Телне саклау, менә дөресме минем бу соравым? Казакстанда татар телен саклау күпкә җиңелрәк кебек, чөнки казаклар һәм татарларның телләре охшаш. Әллә бу алай түгелме? Юк. Шулай. Безнең татулык татар һәм башкорт үзәге дип беренче аталды 95 елда ачылган иде. Ул вакытта безнең Атырау өлкәсендә 2500 татар һәм башкортлар торды. Бүгенге көндә 2300 татар һәм башкортлар тора. Хәзер инде күп кешеләр күчтеләр, аралашканнар, башка милли халыклар белән хәзер менә интернациональный гаиләләр бар. Дөрес әйтәсез, татар һәм казаклар иң беренче иманлык берләшә. Аннарысын төрки телләр. Безнең татарлар казак телендә иркен сөйләшәләр. Һәм казаклар менә Татарстанга килгәндә сүзләрне, телләрне бик тиз төшенә. Безнең оешмамызда 25 кеше актив. Алар иң беренче иң бәләкәйләр, аннарысын яшьләр, өченче түгел, иң олылар, иң беренче шәрәттә торган безнең олы аби бабайларыбыз. Алар булмаса, үзәкнең тарихи, үзәкнең эшләре күренми. Бүгенге көндә татар теле воскресный мәктәпләребез бар. Якшәмбе мәктәптә быелдан башлап мин үзем күрәм, яшьләр күп киләләр. Хәзер яшьләр киләләр. Башка милләтләрдән килүчеләр бар. Татар телен. Әйе. Корейшлар бар, молдаванлар бар дип әйтәм. Шунда Казакстанда торган. Аларга безнең татар тел кызыклы. Алар шул диктантларны язалар, өйрәнәләр, безнең татар кызлар белән танышалар. Татар теле аркылы. Мөмкин ул да бер берләшкән бер вакыты дип уйлыйм. Безнең үзәгемездә менә куырчак кружок бар. Куырчак тегергә өйрәтәләр безнең олы апайлар өйрәтәләр бәләкәйләргә. Быел без Шурале спектаклен куйдык. Шурале театр спектакленә теге костюмларны тегеп утырган үзебезнең үзәкнең мөшәләре. Шуның белән бию ансамблебез бар, татулык атала. Аннарысын яшьләр канаты бар. Ул яшь буын дип атала. Яшь буынның деятельности, эшчәнлеге, ул иң беренче яшьләрне күтәреп үзенең татар милли бәйрәмнәр аркылы үзебезнең татар мәдәниятен күтәрергә. Иң беренче алар очрашканда чак-чак пати, өчпочмак пати үткәзәләр. Аннарысын башка милли үзәкләрнең яшьләре безгә килә. Иң беренче безнең Сабантуйларыбыз. Сабантуйда башка милли үзәкләрнең яшьләре тартыла,
менә әйттем бит, мөмкин алар татар телен шул өчен өйрәнәләр, берләшү өчен. Анарасын безнең менә әйтәм бит, олы апайларыбыз, олы бабайларыбыз иң беренче олы зур эшне аткаралар. Менә иң беренче Рамазан айында Курбан байрам, Ураза байрамнар үткәзәбез, Курбан байрамны үткәзәбез. Олы сугышка катнашкан ветераннарны һәм хәзер инде ветераны тыйлы калалар, шуларга зур күмәк бирәбез. Шул яшьләрнең милләтләре. Бу бит әле яшьләргә үрнәк тә булып тора. Менә үзебезнең гореф-гадәтләребезне, өлкәннәргә булган хөрмәтебезне аларга күчереп барабыз дигән сүз бит, бик матур эшләр. Безне ханым, киләчәктә дә менә шушлай аралашып, дуслашып, бер-беребез белән элемтәләрне ныгытып яшәсәк, Алла бирсә, барда әйбәт булыр дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Казакъстаннан килгән милләттәшебез, татулык татарлар һәм башкортлар этно-мәдәни үзәге җитәкчесе Гөлсинә Байкенова иде. Мин сезнең белән саубуллашам, киләсе очрашуларга кадәр